Менә хәзерге фән, ягъни без бармак эзләрен куеп, кеше шушы бармак эзләрен калдырса, җинаятчыларны табалар. Чөнки бармак эзләрендә бер-берсенә ошамаган. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, кыямәт көнендә мин сезне бөтенегезне җыям дип әйтә. Хәтта шул бармакларыгызны дагын җыя алачакмын ди. Һәм әйтә, бөтен гамәлләрегезне китерәчәкмен дип әйтә. Ма каддама ва ахар, кешегә китереләчәк кылган гамәлләре, эшләгән эшләре. Аннар Аллаһ Раббыбыз әйтә, балил инсану ала нафсихи басира валау алqa мағазира. Менә шул вакытта кеше дип әйтә. Ул бик яхшы белә ди. Төрле гозерләр әйтсә дәген, ләкин ул күңелендә бик яхшы белә кылган гамәлен. Бик яхшы белә эшләгән эшен. Бу әйберне нәрсә өчен эшләде, бу әйберне нәрсә өчен эшләмәде. Менә кай вакытта без үзебезне алдыйбыз. Намаз укырга вакыт юк, эшебез күп, мондый эш. Әгәр дә уйлап карасак, күпме вакыт телевизор каршында үтә, күпме вакыт телефон каршында үтә, күпме вакыт буш сүздә үтә. Әмма ләкин намазга килгәндә вакыт юк, яки эш күп дип кеше үзенә үзе аклана. Ләкин ул төплерәк уйлап караса, ул бит вакыт таба ала. Ул бит эшен куеп тора ала. Әгәр дә әйтсәләр, менә шундый мөһим әйбер бар дип, ул эшен читкә куеп тора, шул эшен эшли башта. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтә. Нинди генә гозерләр әйтсәгез дәген, кеше барбыр үзен белә. Һәрбер гамәле өчен нәрсә эшләгәнен, нәрсәгә эшләмәгәнен бик яхшы белә дип әйтә. Шуңа күрә үз-үзебезне алдамыйк җәмәгать. Кыямәт көнендә бөтенесе дәген ачык булачак. Бөтенесе дәген күренәчәк. Нәрсә өчен эшләгәнебез, нәрсә өчен эшләмәгәнебез. Шуңа күрә иң әйбәте менә хәзер улик фикерлик. Мин Аллаһның әмерен үтимме? Әлхәмдүлилләh. Үтәмим икән? Ник үтәмим? Нәрсәгә үтәмим? Нәрсә тыя мине? Нәрсә тыя Аллаһның әмерен үтәүдән? Нәрсә тыя 5 вакыт намазны торгызудан? Нәрсә тыя җомгага барудан? Нәрсә тыя ураза тотудан? Нәрсә тыя закат бирүдән? Нәрсә тыя әтиемә изгелек кылудан? Нәрсә тыя туганлык җепләрен ныгытудан? Нәрсә тыя? Һәр кеше фикерләсен, хәзер үзе җавап бирсен. Чөнки кыямәт көнендә инде соң була. Анда инде файда булмаячак. Үкенсән дә, үкенмәсән дә анда инде файда булмаячак. Әмма ләкин әле без бу дөньяда үзебезне хисаплый алабыз. Үзебезне тәртипкә китерә алабыз. Әгәр дәген хата кылсак, тәүбә итә алабыз, тәүбәгә килә алабыз. Менә шуңа күрә хәзердән фикерлик, уйлык, кимчелекләребезне төзәтергә тырышыйк. Дәвам итәбез.